Исенмисез, хурматлы телевизор караучылар, эфирда кутлаулар программасы. Ямлежейнің 18 июль күнінде бу яқты дуньяға Мәдина Ғазиз қызы Ғазалиева да туған икен. Ол өзінің 80 яшлык матур юбилейін белгілеп ұза. Хурматлы Мәдина ханым, сізні бүгін ең қадірлі кішілерігіз, тұрмыш иптәшігіз, балаларығыз тәбірек еткенлер. Біздің сүйіклі кішіміз Мәдина Ғазиз қызы Ғазалиева 1941 жылдың 18 июлінде Қазақстанның Алматы шәһәрінде дүнияға келе. Бүйік Ватан соғышы башланғаш әтелері 40 күнлік кіне Мәдинәне һәм тағында 3 баласын тұрмыш иптәшін қалдырып яу қырына кете. Не қызғаныш, онан әйләнеп қайта алмай. Әтиләрен югалткан гаилә яңа шүте олына кайтып төпләнә. Биредә нибез Мәдинәнең яшьлек еллары уза. Ул җиң сызганып совхоз эшендә эшли. Тормыш тәгәрмәше бер туктаусыз әйләнә дә әйләнә икән. Яшьлек бакчасында тормыш иптәше әтиебез Рәшитне очратып тату гаилә корып, Баулы шәһәренә күченеп киләләр. Бер кыз тәрбияләп үстерәләр. Әниебез, әбиебез озак еллар Баулының Буравик ашханәсендә пешекче булып хезмәт куя. Тәмле ашлары белән күп кешеләрне сөендергән, сыйлаган кеше әле ул. Лайыклы ялгада ул әлеге эшеннән чыга. Әтиебез Рәшит белән әниебез Мәдинә 59 ел кулларын кулга, уйларын уйга бәйләп, үзләре тырышып тапкан дөньяларында парлы гомер кичерәләр. Сөйкле тормыш иптәшем, әниебез, әбиебез, сине ихлас күңелдән 80 яшьлек юбилейың белән тәбрик итәбез. Кадерлебез, синең кебек якты йөзле, һәр кем белән уртак тел таба торган, уңган, булган әниләр бар микән ул дөньяда? Һәр вакыт шулай ак күңелле, һәр чак ярдәмгә килергә әзер булган сөйкле кешебез булып кал. Киләчәктә дә сәламәт булып, әтиебез Рәшит белән гаилә учагының җылысын, без балаларыңның мәхәббәтен тоеп, бәхет дигән төшенчәне чын барлыгы белән татып яшәргә язсын сиңа. Гаиләбезнең җылы кояшы син, якты нурлар сибеп балкыйсың, һәр беребезгә җан җылысы биреп, гомер юлларыннан атлыйсың. Синең белән көчле, дәртле дә без, өй эшебез якты нур гына, бер кайгысыз озак яшә әни, сау сәламәт исән бул гына. Иң матур изге теләкләр белән тормыш иптәшегез Рәшит кызыгыз Әлмира, оныгыз Алмаз, кияуегез Казбек, оныгызчыгыз Алина, киленегез Юля дәйелгән әлеге котлау хатында. Хөрмәтле Мәдинә ханым, барлык изге теләкләрен кадерле кешеләрегез җыр бүләккә куша, рәхим итеп тыңлагыз. Рәхмәт сиңа, рәхмәт әнекәй, бу якты дөнья өчен. Рәхмәт сиңа, рәхмәт әнекәй, син үзең булган өчен. Гомерем буе бурычлы мин, синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дұғалар кылам. Гомерем буе бурычлы мин, синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дұғалар кылам. Рәхмәт сиңа, рәхмәт әнекәй, шатлығың тулып тұрсын. Кайгы хәсрәтләр бер вакыт йорт ишеген какмасын. Гомерем буе бурычлы мин, синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дұғалар кылам. Гомерем буе бурычлы мин, синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дұғалар кылам. Әти белән тигез гомер, яшәгез әле шулай. Балаларның оныкларын күрергә язсын Ходай.
Тиешлі сез болсағыз иді хар шақ. Біздіне шулай қыла жайып, күтсәгіз иді хар шақ. Әтті әнігі күшлі сез болсағыз иді хар шақ. Біздіне шулай қыла жайып, күтсәгіз иді хар шақ. Бездіне шулай қыла жайып, күтсәгіз иді хар шақ. Күтсәгіз иді хар шақ. Құрметлі достар, шының білім құтлаулар программасы тамам. Құтлауларығызны, бейрем тәбірігілерігізні баулы телевидениесіне кетіре аласыз. Білішмелер үшін телефон 5-43-43. Әхазірге мен сізнің білен сау бұлашам, ғымыр бейремлерігіз кебік. Көңіл бейремлерігіз де ешырақ болсын, дослар. Әуду биллахи минаш шайтанир раджим. بسم الله الرحمن الرحيم Исәмсіз, құрметлі телевизор қараушылар, бүгін Иман Нұры тапшыруында біз құрбан ғайетті, құрбан бейрәмі тұрында сүйлешір біз. Исәмсіз, құрметлі Әнвер Хазірет, бүгін мені бірінші сұрауға көшкенші мүсілман халқы тұрмышында құрбан бейрәмі зұр ұрын алған екен енді барымызда яқшы білебіз. Бүк көп еллар аны бейрәмі түге қорамастан, әліден әлі ешілерді сұраулар туып тұра. Бошқа сұрауларға көшкенші мені бірде зиян етмес, құрбан бейрәмінің осылық әм мәғнәсі тұрында бірнеше сөз айтып кетсегіз еді. Алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Шыннан да зақламай мына біздің бірнеше күннен енді 20-сі күні Құрбан ғайыты біздің динімізде ең ұлы болған бейрамдардың бірсі, екі бейрамның бірсі Құрбан ғайыты келіп жатыр иншалла. Әлбетте енді ол өзінің тарихы білән бик ұлы ұзақ замандарға көшіп кетті. Ол Ибрахим алейхиссалам пайғамбар, оның ұлы Исмаил білән бәйле. Ләкин бу құрбанның тип мәғнәсе, аның бүтін тарихын әйтеп тормасақ та, аның тип мәғнәсе кеше менә Аллаһ Тәгалә анарга биргән тормышындагы булган ниғмәтләрне таный белеп, менә анардагы булган сәламәтлек, тынычлык, иминлек, менә шуның бүтенесен күреп, аңлап, Аллаһ Тәгаләгә шөкер йөзеннән булган дөньясыннан Аллаһ ризалыгы өчен құрбан шалу аның мәғнәсе. Һәм шул құрбан шалу белән әгәр дә мөмкинчелек булса, менә мохтаҗлыкта булган, ничектер менә шул бәйрәмне бәйрәм итәргә хәле булмаган кешеләргә ярдәм итеп аларга да менә шул бәйрәм хисен китерү мәгънәсеннән булып тора. Һәм әлбәттә инде безнең динебезнең кайсыгына еласаларын карамайык без. Күп чиракта менә җәмгыятьтәге кешеләр бер-берсе белән байлар, гади кешеләр белән, фақирлар белән, мохтаҗ кешеләр белән, сәламәтлегендә нидер мәхшәхәтләр булган кешеләр белән аралашып яшәргә киленгән бөтен аның гыйбадәтләр. Бер читтән карыйсың, тик Аллаһ каршысында гыйбадәт итәр кебек. Ләкин әзерәк тирәнрәк карасаң, Аллаһ Тәгалә безне менә бәйрәм булсынмы, кайгы булсынмы, һәр вакыт без бер-беребез белән аралашып йөрергә, аралашып яшәргә безне куша инде буйра. Һәм Корбанның да бер мәгънәсе менә шул бәйрәмдә без үзебез генә тиге вузком кругу дип әйтик инде, тар үзебезнең якыннар арасында гына түгел, ә бигрәк тә менә шул вакытны әз генә үзебезнең дөньябыздан чыгып читкә, авылдашларыбызны, туганнарыбызның арасында, бәлки ничектер аралашмаган, ничектер катнашмаган, ничектер хәлләрен белешмәгән кешеләргә яңадан алар белән араларны төзеп, ныгытып җибәрергә бер сәбәп мөмкинчелек булып тора иншалла. Әнвәр хәзрәт, менә корбанлык малы ничек итеп сайлана? Әйе, біздің ғадәттә бит инде біздің жерлекте күбірек ол сарық құрбан, сарықны біз құрбанға шалабыз. Аннан тыш инде менә сыер малында құрбанға шалу бар, дие малында құрбанға шалу бар. Инде ғадәттә халық арасында таралған сарыққа килә торган булсақ, сарық есе кәҗә булса, ул бер яшьле буларга тиеш. Әй инде 6 айы булып та менә шул үзенең анасыннан олырак икән, есе шу анасы хәтле тәне бар икән, ул құрбанлыкка ярый, рөхсәт ителә. Әлбәттә ул аның нидер кимчилекләре булырга тиеш түгел, кыйрыгы киселмәгән булса, аны колагы киселмәгән булса, пишергән булса рөхсәт ителә тәкә. Ләкин менә бүтән зәгыйфлекләре булмасын, һәм сарык корбаны шалынганда ул бер кеше, исе бер гаилә исеменнән генә шалына. Аны берничә кеше күмәкләшеп, бер сарыкны шаларга ул дөрес түгел, ул корбаннан китми.
Курбан шалган вакытта менә балаларны яштан җәлеп итү, катнаштыру дөрес буламы һәм әгәр дә катнаштырган очракта ничә яштан бигрәк тә ир балаларны йөртергә кирәк? Әлбәттә инде ул курбан шалу бигрәк тә бүгенге заманда безнең халыкта дип әйтик, әзерәк тиге каннан курку дигән нәрсә бар бит инде безнең. Шуңа күрә бәлки кешерәк балаларны әзерәк менә шул шалган тиге тере малның башын муйның кискән вакытта бәлки якында тотмаска кирәктер. Ләкин аннарсың инде Құрбан шалғаннан сы бит, мына кім өзі шала екен, екі рекағат намаз қоп шыға деген нәрсе бар. Мына шонда енді олың бар манда, қызың бар ма, ғайледе бүтен кішілер бар ма, бірге кіріп, екі рекағат намаз қоп шығып, аннар сын енді бірге аны ішкертіп, бигерәк тә ул корбанлыкны эшкәрткәннән соң бүлеп менә кемгәдер тарата торган булсаң, менә шул вакытны балаңны, анда кызыңны ияртып алып барып бер үрнәк күрсәтергә. Безнең менә динебез, безнең менә татар халкының гырык-гадәтләре менә шундый бәйрәмнәрдә без менә туганнарга, мохтаҗ кешеләргә ярдәм итеп, менә шуның белән бәйле дип бер үрнәк күрсәтергә әлбәттә бу кирәк. Ничек тәртиге аерым бу олыларның гына бер эше, яшьләр ярар, үзләре аннасын кидерләре әле алай дөрес түгел. Без дин яласын аларга күрсәтмәсәк, динсез яларны бит кинетене интернет, телевидение, урам бетенсен күрсәтеп тора. Ә без инде үз ягыбыздан матур гына хикмәтле белән әлбәттә теге куан оғызып аның алдында ул дөрес булмас. Ләкин менә шул күркәм якларын күрсәтергә, балаларны җәлеп итәргә, аларны менә шул юнәлешкә кернәп кертергә кирәк иншалла. Менә нәзер әйтеп тә вакытында корбанчы алырга җай чыкмаса яки мөмкинлек югалса, әйтик, гаилә зыян күрде, корбанлык малы үлеп китте һәм тагын башкалар тормыш бит бу. Аны башка елларга яисә соңракка күчереп кую дөрес булырмы? Әлбәттә инде монда нәзер белән нәзер корбаны белән корбан гаетендәге шалатаның корбанын аерырга кирәк. Чөнки нәзер корбаны ул Аллаһ тарафыдан буйрылган нәрсә түгел, ләкин кеше үзенә аны йөк итеп йөкли, һәм ул үзенә аны нәзер итеп әйткәч, аны тиешле була үтәү. Әйткәнче ул бер нинди бурыч юк яңа карата. Ә корбан гаетендәге шалатаның корбанга килгәндә, менә корбан шалатырган көнендә кешенең кулында бурычларыннан тыш 36 мең менә быел нисап белән 36 мең сум акчасы бар икән, буш акчасы дип әйтик. Ул вакытны аның өстендә бу тиешле булып йөкләнә. Һәм аны әзерәк аера белергә кирәк. Әлбәттә, нәзер итеп кеше ниятләде икән, нәзер корбанын шалырга, ул шала алмады икән, аның өстеннән ул төшми, ул аны шалырга тиеш була. Ләкин менә мәсәлән, корбан гаете икәндә кешенең Димәк, нәзерендә үтәрле хәле юк икән, аннары корбан шалырга тиешле түгел. Чөнки корбан шалу өчен аның менә шул шарты бар, аның кулында буш менә 80 ничә грамм көмеш бәясендә килә, 36 мең сум акча инде хәдигенә әйткәндә, бүгенге көндәге бәяләр белән кулында бар икән, ул вакытта аңа тиешле була аның шалырга. Бүгенге көндә тормыш шулай корылган, барлык төр хезмәтләр дә күрсәтелә, хәтта менә соңгы вакытта корбанлык малын да шалып, эшкәртеп, китереп бирәләр хуҗаның теләге буенча. Менә мондый корбан кабул буламы, дөрес буламы, безгә аңлатып китсәгез иде. Әлбәттә, Аллаһ каршысында менә кешенең нияте бит инде. Ул бит инде менә мәсәлән, ислам динендә бөтенләй корбан шалу хатын-кыз аны үз кулы белән шала алмый бит. Һәр хәлдә әгәр дә кешенең мөмкинчелеге бар икән һәм ниятләде икән, ул кемдер кемгәдер аны шалдырса, бер инде мәшәкате юк. Мәсәлән, хаҗ гыйбадәтенә ала торган булсак, менә хаҗга бара ничә миллион кеше елда һәм анда беркем дә үз кулы белән корбан шалып ятмый. Анда тәгаенләнгән шундый корбан шалу комплекслары йыйыштырылган, анда үзләренең хезмәткәрләре, эшчеләре бар, анда конвейерга куелган, кеше акчасын түри, исемен язып алалар бетте һәм шунда ул эшкәртелә. Монда бернинди мәшәкать юк. Әлбәттә инде кеше үзе булдыра икән аны, булдырала икән. Һәм ул вакытны ничектер диге ялкауланып ярар инде диге. Акчам бар бит башка сершәсен дип итсә, ул бик дөрес булып бетми. Ә инде кешенең үзенең мөмкинчелеге юк икән аны эшләргә. Мәсәлән, кеше каядыр Сибирьдә эшләп йөри үзе, менә хәзер командировка вакытында туры килде. Ләкин гаиләсе монда, менә гаиләсенә ул әйтә ала, менә әйдәгез безнең гаилә исеменнән барыгыз мәчеткә һәм корбан шалдырыгыз дип. Шундый ук, мәсәлән, безнең Өмет мәчетендә дә шундый каралган, иншалла быел менә корбан комплексы да безнең эшләп китә. Анда да кеше килеп инде үзенең корбанлыгын сайлап ала, сатып ала, исемнәрен язып бирә һәм инде анда эштә безнең җегетләр исемен атап, шалып, эшкәртеп, мичә китеп тирәләр, шулай итеп бүлеп хәзерләп бирәчәкләр иншалла. Быел инде Алла бирсә, әйткәнемчә 20-се көне безнең Корбан гаете көне гаит намазы безнең шәһәр мәчетләрендә сәгать 5-дә башланачак. 5-дә инде ул хатба була, аннарысын намазын укыйбыз һәм алтылар чамасында корбан шалулар булачак.
Тип біздің құрбан шалу орны ол біздің үміт мәшітімізде болашақ, иншалла. Хам енді дәулетіміз яғаннан, мен әлхамдулилла тек бүтінлей шіклеулер, тек тыюлар болмаса да, мәселен, Мәскеуде бұл тек онлайн форматта ғана оза деп айттылар. Бұл енді әлхамдулилла біздің дәулетімізде тек коронавирус бойынша вазғият оның хатлы тек төбен дәрежеде болмау себепті бізге біраз шартлар қойылды. Хам біз шул шартларны өтеу ниетінен Алла берсе, біздің ғали мешітінде, хам Кулацкеда, ол біздің стадионда болашақ, Иболга қаршындағы стадионда. Тегі кішілер орасында мұнашыл дистанцияларын сақылап, бір кішкене бинада көпші жиылмасын етіп, шынды тұршылықлар қойып, хатта ауылларда да шол ораларын қалдырып, кім енді бітінде мешітке сыймай башласа, кіші иншалы мешіт ішік алында басып, мұнашыл айтып, құрбан ғайты намазларын ұздырашақ біз. Хам құрбан ғайты намазы иншалы қар бір мешіті бізді ұзашақ бұйыл да иншалы деп үміттенеміз. Құрметлі болдылар, шәхірдашлар, хамда райымдашлар, иншалла алдыбызда міне көркем бейрамыбыз келіп жете. Аллах тағала міне шул бейрамыбызны матур етіп ұздыра хар бірімізге насип елесін. Жирақ ердегі туғанларыбыз, балаларыбыз, яннарыбызға келіп матур етіп, Аллах қошқанынша башқарып шығырға бізге ярдам етсін. Барыбызға да, баршағызға да тілейм. Иншалла Аллах тағала міне шала тұрған құрбандарыңызды қабыл етсін. Хар ғайлеге тыныштық, еминлік беріп, мына бүгінгі күнде бізді Аллах тағала бізді яңғырлар бермесе де санап алды. Мына шул құрбандарымыздың шалғанда да Аллах тағалаға берген нығметтеріне шүкір етіп, бәлкі тұрмыштағы болған жалғыздықтарға тәубе қылып, Аллах тағаладан ғафу өтініп, Аллахқа дұғалар қылып, тұрмышымызды алып барған Аллах тағала насип етсін, ярдәм етсін иншалла. Баршаңызды яңадан келешек матур бейрамыбыз білән тәбриклейм. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Братья Альберт и Альфред Мухамедовы из села Васькино выращивают розы с 2018 года. С каждым годом ассортимент роз расширяется. Анжелика, First Lady, Моника, Белый Медведь, Утопия, Тигр и многие другие. Это названия роз, которые растут на участке братьев-близнецов. Их даже не перечесть. В основном братья выращивают шрабовые, почкопокровные, чайно-гибридные сорта. По словам парней, они более устойчивые для нашей местности, климата. Больше подходят для выращивания. Роза более такая капризная к уходу, но в основном... Самое главное – это обильный полив. Нынешний год достаточно теплый, жаркий, и по осадкам маловато. Вот, если больше поливаешь розу, как бы и рост лучше, и вообще и появляется яркий, насыщенный цвет и аромат. По их словам, розы в жаркие дни нужно поливать каждый день, и желательно вечером или же ранним утром до восхода солнца. Желательно еще поливать именно по листу. Роза, она любит, когда именно по листу поливается, именно в вечернем, либо ранним утром. И, как говорится, и умывание, и идет листа, и лучше, значит, через влагу попадает, и через лист, и через корневую систему. Роза способна выпускать новые бутоны вместо отцветших, но для этого ее необходимо правильно срезать. Правильная обрезка требуется для обновления цветка. Нужно удалять соцветие, старый отцветший. Их они удаляются вот тут, да, например, удаляются. Вот некоторые хорошо опадают, некоторые плохо опадают. Вот если плохо опадают, это говорит о том, что завязываются семена. Семена завязываются, и уже роза перестает цвести обильно. Поэтому нужно, нам семена не нужны. Мы удаляем все отцветшие соцветия для того, чтобы лучше шло, лучше обильное цветение. Лето – это время, когда на розе может появиться насекомая тля, которая способна погубить цветы или же заметно ухудшить их внешний вид. Альфред, расскажите, пожалуйста, а как обработать розы от всяких болезней, от вредителей? Ну, самый первый способ, подручный, то есть как бы, чтобы не ехать на рынок или не идти в магазин, это простая мыльная вода. То есть как бы
свои плюсы есть у этого, как бы, средства народные, можно сказать, дедовское народное средство. Мыльная вода, небольшое количество воды разводится с мылом. Можно с жидким мылом. Также все в пульверизаторе и обрабатывается. Вот. Но это чисто только вот подручные. А так на рынке как бы много разных средств от тли. В основном у нас первый вредитель — это только тля. И в первую очередь нужно следить, чтобы не было муравьев. А муравьи и тля — это как бы самые такие два друга между собой. Тля выделяет сладкий сок, а муравей кормит, охраняет тлю. Поэтому если в огороде появляется муравей, то его нужно сразу же как бы постараться вывести. А как вывести муравей? Тоже есть народный способ, это красный острый перец. Либо заливание кипятком. Но это вот в основном такие подручные средства, которые не особо не имеют больших затрат. Вот как бы вот такой вот небольшой как бы лайфхак за уходом за розами. А какие болезни бывают у роз? В нашем климате таких прям явных болезней нету. И единственное, в дождливый год появляется черная пятнистость. То есть на листе образуются черные пятна. Вот тогда вот эти листья нужно желательно все собрать, чтобы они как бы не пошли на молодые побеги и на другие растения тоже так же. Как отличить шиповник от розы? Ну, отличается очень просто, вот как бы наглядный вид, как бы сам шиповник как бы имеет некрупные листья, и их, если их посчитать по количеству, их вот здесь 7 штук. А у розы должно быть? А у розы сам лист очень крупный, и их 5. 5 штук должно быть. 5, может быть, и 6. Но также хочу... В этом главное отличие, да? В этом главное отличие. Но и также уж отличие — это в цвете. Роза имеет такой красный оттенок, лист. Но сейчас есть новые сорта роз, как Дэвида Остина. У них вот листва тоже имеет 7 листов. Это вот новые гибриды, новые сорта, новые линии роз. Поэтому как бы... Сейчас это уже как бы сложнее будет уже этот. Но отличить. У меня. Да. Но у меня как бы в основном тут чайные гибридные парковые розы. А вот. Как вы прививаете розы? А вот. Это очень как бы очень просто. Проще, чем фруктовые деревья, чем другие. Как бы берется именно роза, тот цвет, который нужен. Вот, к примеру, красная роза, вот она отцвела уже. И я уже знаю то, что это роза красная или белая. Вот. Специально имеется такой прививочный нож. Вот. Также подрезается роза, берется черенок. И уже как бы взрослый шиповник, который уже достаточно по своему диаметру подходит к розе. Вот. Он отрезается при помощи прививочного ножа V-образным вырезом. Вот. Также это все прививается и специальной лентой сматывается. И как бы обильный полив. То есть как бы роза прививается ежегодно. То есть и весной, и летом, и осенью. У розы нету цикла отдыха. Она вот бесконечно может цвести. Вот и поэтому, когда у нас в ноябре, в октябре выпадает снег, у нас розы еще цветут, снег уже лег, почти по 10-15 сантиметров первый снег может выпасть. А розы цветут, и как бы обильно достаточно такое цветение у них идет. Как бы до минус 5-6 градусов они спокойно выдерживают температуру. Это именно по осени. А вот по весне, конечно, они боятся первых заморозков, таких вот... До 3 градусов еще могут вытерпеть. Вот, как бы небольшие вот такие вот
можно сказать, ну, роза, она для нашего климата подходит, уже, можно сказать, так климатизировалась. Альберт, давайте расскажем, чем полезна роза. Ну, роза полезна тем, что из нее делают розовое масло. Это значит, берется масло, как, ну, какое есть под рукой, лепестки, берутся лепестки и настаиваются на, значит, в масле, получается розовое масло, которое используется в косметологии. Эфиры, которые в лепестках содержатся, они благотворно сказываются на метаболизме клеток и улучшают кровообращение, тем самым поступает больше кислорода к клеткам и идет эффект омолаживания клеток. На зиму братья розы только окучивают и обильно покрывают толстым слоем снега. По их словам, так розы зимуют лучше всего. Братья Мухамедовы выращивают не только розы. У них растут такие растения, как жимолость, барбарис, жасмин, спирея, грецкий орех, черешня, сакура, гортензия и многое другое. Многие растения братья размножают путем черенкования. Их несколько методов. Вот этот метод называется зеленым черенкованием. Это когда берутся зеленые побеги гортензии и черенкуются. Черенкуются на... Я вот одну даже вытащу сейчас. Угу. Вот таким методом на два междуузля. Это вот значит первое междуузле, вот где листья, и второе. Подрезается обязательно, чтобы меньше испарений было, потому что черенок зеленый. И укореняется в почве. Вот такой метод, нехитрый метод черенкования, зеленым черенкованием. А когда вы посадите вот эти вот гортензии? Эти гортензии как дадут корень, ну, обычно проходит 2-3 недели, уже пересаживаем побольше в контейнер, каждый по отдельности, и через месяц уже можно высадить в поле его. Ну, прежде, на зиму их надо будет такие молодые обязательно укрывать мульчой, чтобы лучше перезимовали. А какие сорта гортензии у нас в нашем климате приживаются? Приживается это сорт белый, значит, Аннабель. Почти все метельчатые, которые есть сейчас в селекции, вывели хорошие сорта, красивые. Метельчатые, они более устойчивые, чем широколистные, которые вот в супермаркетах продают, в магазинах, которые такие с большими шарами цветные, они относятся к широколистным, они очень тяжело зимуют. А метельчатые, они именно под наш климат. Поэтому рекомендую всегда сажать метельчатые и Аннабель, вот белые, которые такая вот самая распространенная, уже подходящая под наш климат. У Мухамедовых грандиозные планы на будущее. Пусть яркий калейдоскоп цветов с каждым годом разрастается и радует своих хозяев цветением и красотой. Для организаций, продолжающих свою деятельность во время режима повышенной готовности, медицинский центр «Ваш доктор» предлагает проведение исследований на предмет наличия антител к новой коронавирусной инфекции. Обращаясь в «Ваш доктор», вы получаете быстрый результат, организацию выезда на предприятие, оформление всех необходимых документов, гибкую систему скидок. Телефоны для записи 8-937-323-0022, код города 34-767-300. 22-300-99. В жизни нас окружает много цифр. Мы с цифрами рождаемся, с цифрами растем, учимся, влюбляемся, растим детей. Иногда цифры нас огорчают, иногда заставляют сердиться, иногда приводят в отчаяние. Но есть цифры, которые приносят в каждую семью радость, мир и понимание. 8-800-2000-122. Детский телефон доверия. Цифры, которые могут вам помочь.